Менә соңгы вакытта җан исәп алу буенча күп кенә каршылыклар, таркалулар, фикер таркалышлар бар. Мин ул нәрсәгә болайрак кына карыйм. Ну ярый, Башкортстанда да яшәүче татарлар, башкортлар булып та язылалар, татарлар булып та язылалар. Ну ярый, анда Ульян өлкәсендәгеләр мишәр булып язылырга йөриләр. Татарлар инде. Аны типтәр дип язалар кайберләре. Инде кешен мәсьәләсе дә шул вариантта тора. Ну шулай итеп нәрсә эшләмәкче булалар. Татарлык гомергә килгән. Аның бернинди дә татарлыкның менә уйлап чыгарган вак-төяктән башка татарны ашар, теге кандый мәкаләләр белән кулланырга ярамый. Әгәр без татар бер вакытта да бер халыкка да хилафлык китергән кавым түгел. Шуңа күрә безгә берләшергә кирәк бу мәсьәләдә. Бер булырга кирәк, бергә уйларга кирәк. Вак-төяк белән шөгыльләнмәскә, әллә кемнәр әлләни гыйлем күрсәтеп, үзләренең башлары эшләгән тарихны белгән булып кыланып йөрмәсеннәр. Кирәк түгел андый нәрсә. Без бүләләр дә безне бүленгәнне бүре ашар диләр. Шу аерылганны аю ашар диләр. Менә шушындый нәрсә килеп чыгачак. Без татар икән инде, татар булып калыйк инде. Бер телебез бар, зур телебез, әдәбиятыбыз бар, сәнгатебез бар, Аннан соң җырлар белә башларбыз. Аннан соң мәзәкләр безнеке тегесемесе, аннан соң әдәбиятны белә башларбыз, театрны белә башларбыз. Безнең бөек сәнгатебез бар. Безнең бөек халкыбыз бар. Мин әле генә таныштым кайбер фикерләр белән. Татар түгел без. Без булгарбыз да диләр. Себер татарлар үзләренекен сүрәләр. Түгелдер анысы. Без бәлки фин угры кавымыдыр. Biz belki başka Kıpçaktır biz, belki başkadır biz. Lakin bizim indi tarihi zor danımız var. Biz danımız var bizden, zor danımız, zorluğumuz var.